Әнвәр хәзрәт, имамнарның, дин әһелләренең дәрәҗәсен күтәрү өчен, халык арасында аларның авторитеты булсын өчен бүгенге көндә нәрсәләр эшләнә һәм сез аларның дәрәҗәсе бар дип саныйсызмы? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә рәхмәтләре белән без шушы еракларны якын итеп килдек, шушы туган Казаныбызга, әлхәмдүлилләһ, рәхмәт әйтәсе килә шуларны оештыручыларга һәм дә дин әһелләренең көндәлек шундый дәрәҗәләре күтәрелер өчен имамнарныкы, мөфтиләрнеке халык арасында безнең ихлас күңелебездән эшләребез кирәк. Үзебезнең гамәлләребезне Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә тәвәккәл кылып эшләсәк гамәлләребезне, халыгыбыз белән ана телендә, вәгазьләребездә куллансак, шушы безнең бөек шәхесләребезнең, Ризатдин бин Фәхретдиннең, Мәрҗанинең шушы телләре белән, аларның сүзләре белән вәгазьләребезне камилләштерсәк, ул вакытта безнең татар халкыбыз өчен безнең кылган гыйбадәтләребез иншалла бәрәкәтле булыр. Татарларга файда булыр шулардан. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте. Бүгенге көндә менә сезнең үзегездә Кемерово өлкәсендә халык мәчетләргә йөриме? Яшьләр ничегрәк, алар тартыламы? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, ул яктан бәрәкәт, Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте, безнең үзебезнең мөфтиятыбыз, Кемерово өлкәсендәге мөфтиятыбыз, и бик күп шәһәрләрдә татарлар бик күп бездә, әлхәмдүлилләһ, шөкер, зур шәһәрләр бар, Прокопьевский, Кемерово, Новокузнецк шәһәрендә бик күп татарлар тора. Яшиләр. Безнең мәчетебездә, шушы Чулпан мәчетендә, әлхәмдүлилләһ, шөкер, берничә саф татарлар басалар. Ул бик тә горурландыра. Халык каршына вәгазьләргә баскач, күңелне тынычландыра. Безнең дә милләтебез үсеше бар, яшьләребез йөри, яшьләребезгә Дин дәресләре бирәбез, татар теле дәресләре бирәбез мәчетләрдә, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Вәгазьләрне татар телендә укый аласызмы, укыйсызмы? Татар телендә укый алабыз да инде, башлап җибәрәбез, әлхәмдүлилләһ, шөкер, татар телендә. Аннан мәҗбүр булабыз башка телгә күчкәч тә, мин әйттем инде, ул үз телебез белән арага шулай куябыз татар сүзләрен, аларны тәрҗемә кылсак та, алар татар телләре булып калалар. Ики безнең имамнарыбызга шушы минем тәкъдимем, шушы вот ниләрдә, вәгазьләрендә татар сүзләре белән кулланырга, күбрәк татар сүзләре арага кушарга. Шул бәрәкәт була.